Сезне кем сокландыра, кемнән үрнәк аласыз дип сорасалар, һич икеләнмичән Әлфия Газиз кызы Айдарскаяны күрсәтәм. Ни өченме? Танышлыгыбызга әллә ни озак вакыт булмаса да, 97 яшьлек карчыкның, юк, карчык дияргә тел дә әйләнми, гаять актив тормыш алып баручы, җәмәгать эшләре уртасында кайнаучы замандашымның көч-куәте, зиһене гаҗәпләндерә мине. Кайчан гына күрешсәк, сөйләшсәк тә, ачык күңелле, ачык зиһенле, зарлана белмәс Әлфия апа үз артыннан ияртә мине. Хәер, Әлфия Айдарскаяның дистә еллар дәвамында армый-талмый һәм өзлекле төстә мирас сагында торуы бер мине генә гаҗәпләндерми дип уйлыйм. Гаҗәпләнмәслек тә түгел ич. Шушы яшенә җитеп, тормышның бөтен сынауларын узып та, ачык һәм якты күңелле, яхшы хәтерле булып калуы таң калдыра. Әлфия апа үзе күренекле балет биючесе, татарларда классик балетка нигез салучыларның берсе. Бүгенге көндә ул әнисе, татарның җыр сәнгате тарихында калфаклы сандугач, моңсара дип кергән композитор Сара Садыкованың һәм әтисе, шулай ук татар театры сәнгатендә якты эз калдырган актер, сәнгать җитәкчесе Газиз Айдарскийның иҗатларын, тормыш юлларын килер буыннарга тарихта калдыруны даими кайгыртуны үз иңнәренә алган игелекле варис. Газиз әти-әнисенең иҗади эшчәнлеге татар мәдәниятенең алтын фондында булырга тиешлегенә нык инанып, янып эшли Әлфия Айдарская. Хәер, иҗади мирас сагында тору архив мәгълүматларына тиң чыганаклар белән эш итү башкача була да алмыйдыр. Ел саен Әлфия апа Казанда һәм Мәскәүдә инде ничәнче тапкырлар Сара Садыкова җырларыннан төзелгән 2 концерт үткәрә. Шушы 100 ел арасында Сара апага багышлап чыгарылган шигырьләрне, язмаларны туплап, Сара Садыкова халык иҗатында дигән китап чыгарды. Әлфия апа үзе дә бу эшләре, бу кайгыртулары белән исеме татар сәнгате тарихында макталырлык шәхес, берәүне дә кабатланмаган тиңдәшсез варис. Әти-әнисенең иҗатын пропагандалауны гомерлек бурычы, хәзергечә әйтсәк, миссиясе дип санаучы Әлфия Айдарская, я әйтегез, меңнәргә үрнәк түгелме? If you ask me who it is that inspires me, that I wish to take an example in, then I will say with conviction that it is Әлфия Газиз кызы Айдарская. Why, you ask? We may not have known each other for that long, yet I'm surprised at and awed by this contemporary of mine, who despite her 99 years leads a highly active social and creative life. At our every meeting, in every chat, Әлфия апа captivates me with her open-mindedness, her steadfastness. Time and time again, I am awed by Әлфия Айдарская's tireless endeavors to guard our cultural treasure. It's not surprising. Despite her age and all difficulties life has bestowed on her, she has retained her open heart, clarity of mind, and impeccable memory. Әлфия апа herself is an exceptional ballerina of the modern age, one of the founders of Tatar classic ballet. Today she is the keeper of the artistic heirloom of her mother, the preeminent composer and singer Sara Sadykova, who has gone down in history as Mongsara, the Tatar nightingale, and her father, the brilliant Tatar director and actor Газиз Айдарский. Әлфия Айдарская works tirelessly on preserving and promoting the legacy of her parents, who have paid this invaluable contribution to the advancement of Tatar culture. For many years, she has conducted annual concerts in the name of Sara Sadykova in both Kazan and Moscow. This year, she published the book Sara Sadykova and Her Role in Folk Creativity, filled with poetry dedicated to Sara appa and poems composed by the very self. Әлфия апа truly represents a unique, incomparable personage of Tatar culture worthy of high praise. Do we not, I ask, find a wonderful example to follow in our Әлфия Айдарская?